Сәлем кызлар, менің исемім Ләйсән, һәм бүген без сезнең белән иреннәргә массаж ясарбыз. Безне бит кенә түгел, иреннәр дә айрым игътибарга лаек. Беренче күнегү иреннәрне пилмән беккән шикелле массажлап чыгабыз. Икенче күнегүдә иреннәрне шулай ук тотып, кара-каршы тарткалыйбыз. Авыз кырын шиметкәләп чыгабыз. Авыз эчендә телне башта бер якка, аннары икенче якка әйләндерәбез. Хәзер теш щеткасы белән иреннәр буенча бастырып чыгабыз. Мондай иттереп ышкырга ярамый. Күнегүне эшләгәндә кулга перчатка киябез яки кулларны әйбәтләп жуабыз. Бер бармак авыз эчендә, икенче бармак тыштан эшли. Авыз кырын буенча йөртеп чыгабыз. Бер бармак шулай ук эчтән эшли, бер бармак тыштан эшли, капма каршы китерәбез. Барлык күнегүләрдән соң ат шикелле кешнибез. Барлык күнегүләрдән соң иреннәрегезне скраплагыз. Ул сезнең иреннәрегезне шомартып җибәрер һәм дә инде аксу төс кертер. Бу күнегүләрне атнага 1-2 тапкыр эшләргә була. Матур булыгыз.